أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا الإيمان والإسلام وجعلنا من أمة النبي عليه الصلاة والسلام ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصيلة إلى الدار السلام ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وهو صفيه الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار وعلى عمر الفاروق بين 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 الحلال والحرام وعثمان ذي النورين معدن الحلم الوقار وعلى علي رضي الوفي باب مدينة العلوم والإصرار رضوان الله عليهم أجمعين أيها الناس من كان يطلب صاحبا فالله يكفي ومن كان يطلب موعظا فالقرآن يكفي ومن كان يطلب خبرة فالمقابر تكفي فإن لم يكفي هذه فالموت يكفي اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وافقه القول Барлык хәмде сәнә, барлык олуглау фәкать Раббыбыз бер Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез Пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә генә ирешеп торса иде. Шушы изге мөбарәк булган Мөхәррәм аенда, шушы мөбарәк булган җомга көннәрендә, шушы җәмәгать мәшәкатьле көндә эшләрегезне, гаиләләрегезне, үзләрегезнең мәшәкатьләрегезне калдырып, ничек Аллаһы Тәгаләнең йортын хөрмәт итеп килдегез, Раббыбыз Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә сезнең дә йортларыгызны хөрмәт кылсын. Сезгә, сезнең туганнарыгызга, якыннарыгызга иман тәүфикларын, бу тормышыбызда булган тормышыбызны, бу гомеребезне бәрәкәтләрен, сәгадәтләрен тагы дагын күбрәк кылса иде. Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы изге көндә ничек сез эшләрегезне калдырып адым-адым басып, Җөгереп, чабып, автобус, машинада килгәнегезгә һәрбер адымыгыз өчен әҗер-савабын насыйп кылсын, һәрбер икенче адымыгыз өчен бер хата гөнаһасын кичерсен, инша Аллаһ. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр! Аллаһы Субханәһү вә Тәгалә бик хикмәтле зат. Аллаһы Тәгаләнең хикмәтен төшенеп бетер өчен безгә хәтта ки кайвакыт гомер дә җитми. Ләкин, әлхәмдүлилләһи шөкер, җәмәгать, никадәр күбрәк яшибез, шул кадәр күбрәк инде без сезнең белән Аллаһы Тәгаләнең иң бөек хикмәт иясе икәненә төшенәбез. Коръәннең бер аятендә Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Халякнал инсана фи әхсәни тәкъвим ди. Кешене ясадым ди иң хәерле, иң җитешкән, иң пропорциональ яктан иң яхшы булган формадагы зат иттереп ди. Ләкин җәмәгать менә без карыйбыз сезнең белән. Әлхәмдүлилләһи шөкер, кулларыбыз, аякларыбыз урынында, күзләребез, колакларыбыз урынында, бөтенесе җитешкән кебек. Ләкин бит нигәдер бөтенебез дә 100 процент бәхетле түгел. Бөтен әйберебез җитешсә дә 100 процент бай түгел. Һәрберебезнең үз проблемасы бар, һәрберебезнең үз мәшәкате бар. Бабайдан сорасаң, пенсиясе җитми. Яшьләргә әйтсәң, бу проблема. Менә анда бала-чага утыра, аннан сорасаң, аны садикта воспитатель обижает итә ди, тегеләй болай һәрбер кешенең Үз проблем мәшәкате җитә. Нигә? Чөнки икенче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтеп китә моның турында. Беләсезме нәрсә Аллаһ Тәгалә әйтә? Бик хикмәтле сүзләр. Бу Әхзаб сүрәсендә Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: "Инна гараданал аманата галас самавати вал арды". Дөнья өстендә иң Идарә итү, халифәлек, хуҗа булу әманәтен без, ди, күкләргә куштык, ди, җирләргә куштык, ди, һәм тауларга куштык. Фәәбәйнә ән яхмилнәһә. Ләкин җирләр, күкләр, таулар каршы килделәр, без булдыра алмыйбыз. Гадел булып яшәп булмый. Таулар, җирләр, күкләр әйтә, җәмәгать, безнең өчен җан иясе булмаган, ләкин Аллаһ каршында җан ияләре булган таулар, күкләр әйтә, күтәреп булмый бу эшне, ди. Вашфакна минһа. Җирләр, күкләр курыктылар, ничек инде идарә итергә, без бит хаталанырга мөмкинбез, ди. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва хамалаху. Без аны ди йөкләдек инсан кешегә ди. Иннәһу кана залуман җәһүлә. Ләкин кеше ди аның өстенә йөкләнгән әйберне белсә дә ген, эй җәмәгать белегез ди. Нинди ул залим кеше һәм нинди соң ул җаһил бәндә. Җаһил дигән сүз җәмәгать хаталанучан дигән. Буталып йөри торган, саташып йөри торган зат дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Шуңа дагын без бу тормышыбызда аңларга тиешбез. Нинди генә кыяфәтләребез матур, нинди генә тәннәребез яхшы булмасын, эчебездә бер шайтан утыра шул безнең. Исеме аның Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Мин шәррил вәсвәсил ханнәс. Раббым Аллаһ сакла мине Ханнәс исемле шайтанның вәсвәсәсеннән. Ягъни һәрбер кешенең күңелендә бер тамчы утыра. Шайтан тамчысы. Аны хәтта ки ученыйлар, галимнәр дә ген ДНКны тикшергәч, ген зла дип әйткәннәр. Кайсысы һәрвакытта да нәрсәгә төрттерә безне? Залүмән җәһүлә, саташып, хаталанып, рисковать итеп, нәрсәдер арттырып, кыланып, залимлек эшләргә этәреп тора безне. Бөтенебезнең күңелдә утыра. Сезнең дә, минем дә, 70 яшьлек әбинең дә, яңа туган баланың да, бөтенесенең дә күңелендә утыра бер шайтан, кайсысы һәрвакытта да әйтә, Эй, тыныч яшәп булмый шул, ди. Урысча әйтмешли, драйв кирәк, ди. Тыныч яшәп булмый, күңел тулмый. Кирәк бер борыч өстәп, әзрәк кенә тормышны кызыграк булдырырга, ди. Ләкин пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бу әйбердән чиста булды. Чөнки аның күңелен ач, аның күкрәген ачып, изге фәрештәләр җудылар аның калебен һәм теге кара тамчы белән булган шайтан пәйгамбәребезнең йөрәгеннән чыгып китте һәм пәйгамбәребез Начар әйбер турында уйлый алмады. Ул һәрвакытта дагын изгелек турында гына уйлады. Ләкин, җәмәгать, мин карап торам инде, миңа менә 30 ел яшим инде, фәрештәләр килеп күңел ачып җөрмәделәр. Сезгә дә килеп инде калеп ачып теге операцияләр кыланмаганнардыр, шуңа без априори бөтенебез дәген Ниндидер бер начарлык эшлисебез килә. Хатын-кызны күрәсеңме, ирне күрәсеңме, аракы күрәсеңме, урамда яткан акчаны күрәсеңме, этлекне эшләп аласы килә инде кайвакытта. Ләкин күңелебездә булган дин, иман безне тыеп тора. Укыган Коръәнебез, өйрәнгән хадисләребез безне этәрә, юк, болай эшләргә ярамый дип. Ләкин кайвакытта шайтан Күңелебездә утырган шушы ханнәс безне җиңеп алып, ялганлап, алдалап, акны кара иттереп күрсәтеп, начарга этәреп куя шул. Хәтта ки мөселманнарны дагын. Хәтта ки мөселманнарны дагын. Җәмәгать һәм шуңа дагын бүген сөйләп китәсе килгән тема мөселманнар арасында булган артыклык кылу. Артыклык, чиктән узу, экстремизм, радикализм. Мин сезгә Коръәннән аятләрне күрсәттем, кайсысында Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, кешенең эчендә бер иблис утыра икәнен. Бер шайтан утыра һәм без аны ычкындырып алсак, ялгыш кына богазыннан тотып торган бер вакытта яки кулыңнан шуып китсә, менә көрәшкәндә бит кул шуып китә тирләп һәм ычкынып китә синең көрәшчең. Шулай ук шайтан да кулдан ычкынып, сине бугазыңнан тотып алырга мөмкин. Һәм син аңа ышанып, кара әле бу дөрес сөйли икән, кара әле бу дөрес фикер җиткезә икән, дип артыннан чабып китергә мөмкинсең. Моның турында җәмәгать беренче хадис. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең сахабәләре белән зур бер көрәшкә барган. Шушы көрәштә җиңгәч, алар инде гадәттәгечә шушы җиңеп алган әйберләрне бүлә башлаганнар. Мөхәммәд пәйгамбәр биргән менә бу җегетләр, бу кылычлар сезгә, менә бу копье сезгә, менә бу уклар сезгә, менә бу ризыклар сезгә. Шул вакытта Бухарида килә торган хадис җәмәгать сахих, килеп керде ди бер бәндә. Чалбары кыска булды ди. Сакалы ди менә моннан булды ди. Бу Бухарида җәмәгать, мин арттыра дип әйтмәгез. Ачып карагыз. Килеп керде дә әйтте. Эй Мөхәммәд, син дөрес бүлмисең. Мөхәммәд пәйгамбәребез хәдистә әйтелә, аптырап калды ди. Ничек инде ди? Мин ди Аллаһының илчесе, әгәр мин гадел иттереп бүлмәсәм, кем гадел иттереп бүләчәк ди? Теге кеше тагын ди кычкыра, юк ди Мөхәммәд. Син ди үзеңә каерасың ди. Ә безгә бирмисең ди. Мөхәммәд пәйгамбәргә әйтә. Пәйгамбәр галәйһиссәләтү вәссәлам аптырап кала. Җавап бирә алмый. Һәм инде сәхабәләр куып җибәрәләр бу сәхабәне. Һәм пәйгамбәребез әйтә, "Инна хуа мин әүвәлил хариҗин" ди. Күрерсез, менә бу кеше беренчеләрдән булып чыгып китер ди. Менә сүзне истә калдырыгыз. Хариҗин. Хариҗиләр сектасы беренче булып килеп чыга. Җәмәгать, менә бу секта, менә без әйтәбез, терактлар булмады дип без менә бер 10 ел элек сөйли идек. Юк, мөселманнар теракт ясый алмый, каядыр әнә анда подстава ясаганнар, ниндидер агентлар йөри, ниндидер масоннар йөри, ниндидер хитристлар йөри, бутыйлар тегеләр дип. Белмим, җәмәгать, кем йөридер анда. Ләкин шушы хариҗиләр килеп Госман Коръән укып утырганда, Госман, өченче халифә, изге китап Коръән, менә сезнең полкаларда ята, барыгыз да күрәсез. Шушы китапны укып утырганда, аның өенә ишеген бәреп кереп, 20 кеше килеп керәләр дә әйтәләр. Син кәфер диләр. Өченче халифә, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең ике кызының ире булган Зиннураин дигән исеме була. Пәйгамбәрнең ике кызы Госманның хатыннары булалар. Керәләр дә син кәфер диләр. Син имансыз диләр. Госман борылмый. Чөнки ул белә, җүләрләр белән талаша башласаң, фетнәчеләр белән талаша башласаң, Үзең дә бер җүләр булып каласың, шулай бит? Надан белән талашудан мәгънә юк. Шуңа ул борылмый һәм инде менә Бакара сүрәсен ничек укыган була, шушы сүрәне укуын дәвам итә. Аңа кычкыралар. Кара безгә дип. Ул бит инде герой, 20 мужик йөгереп кергән. Госманга 86 яшь, бабай. Ул борылмый дагын. Әйтәләр, борыл әйдә, ди. Үтерергә килдек без сине, ди. Мужик кебек йөзгә йөз карап әйдә. Җәмәгать, нинди мужиклык соң бу? 20 здоровый егет кылыч белән 86 яшьлек Коръән укып утыра торган бабайны үтерергә килгәч. Госман борылмый. Киләләр дә артыннан ике-өч кеше пычак казыйлар. Менә ул беренче теракт. Һәм бернинди масоннар да юк, җәмәгать. Бернинди әле нинди бутаучы сектантлар, агентлар юк. Шушы Коръән өстенә 86 яшьлек халифәнең гәүдәсе ишелеп төшә. Ишелеп төшә. Һәм менә бу Коръән кан белән бата. И безнең инде халифәләребезнең иң изгеләреннән булган өченче халифәнең каны белән батып үлеп китә бу. Хариҗиләр туктамыйлар моннан соң җәмәгать. Ал вакытта әле хариҗи дигән аларның исеме булмый. Соңыннан ул кушаматны тагалаларга. Имам Шахрстани дигән галим тага. Ләкин инде җәмәгать бу кешеләр туктамыйлар, эшне дәвам итә башлыйлар. Нигә? Чөнки алар үз өсләрендә куялар шундый фәтвәне, кем безнең белән түгел, шул безгә дошман. Теге бандитский понятие, уличный понятие. Кайчан кеше үзенең күңелендә булган шайтанын җиңә алмады, шушы шайтан аны җиңәчәк. Кайчан шайтан аны җиңә, шайтан аның шәехенә әверелә. Ирек бирмә нәфсеңә, биргән саен әссенә. Шуңа дагы менә бу беренче сектантлар җәмәгать туктамыйлар. Кара әле без Госманны үтердек тә, менә безнең җиткәндер инде шушының белән эшне. Дүртенче халифә Галине үтерәләр. Дүртенче халифә Галине үтерәләр пәйгамбәребез галәйһиссәләмтү вәссәламнең братишкасы, энекәше Фатима исемле аның хатыны Шык та итмиләр. Казап үтерәләр. Һәм казап үтерүчесе беләсезме кем? Пәйгамбәр вакытында иң күп намаз укучыларның, иң матур иттереп ураза тотучыларның берсе бер сәхабә булып чыга. Мин җәмәгать әйтәсем килми, бу бик куркыныч әйбер турында, аны күтәрәсем дә килми. Минем әйтәсем килә Коръән аятен. Монафиклар сүрәсен. Монафиклар сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә: "Ва ида раайтахум ту'җибука аҗсамухум". Әгәр син ул монафикларны, кайсылары дингә зарар китерәләр, динне бетерергә телиләр, күрсәң ди, ту'җибука аҗсамухум, син гаҗәпләнеп бетерсең аларның җисемнәренә. Бухарида килә торган хадистә пәйгамбәр галәйһиссәләтү вәссәлам әйтә, мин вафат булгач хариҗиләр килер дигән. Без хадис. Һәм пәйгамбәр әйтә, син күрерсең аларның намаз укуы фәрештәләр кебек укыйлар ди. Менә рокукларына миллиметрына кадәр төшәләр ди. Сәҗдәләрендә, аякларында юк, аларның менә Чип-чиста менә карап торасың, Тугҗибука әҗсамухум. Монафиклар сүрәсенең 4 аяты. Син күрсәң, гаҗәпләнәсең. Карале, менә бу кеше шулай торып намаз укый, бу, наверное, самый чистадыр инде. Моннан да чистарак кеше юктыр инде дип. Без бит җәмәгать шундый затлар. Җәһүлә саташа торганнар. Без кемгә ышанабыз? Без ышанабыз, әнә теге сакалы бар, түбәтәй бар, бу все, бу ни инде бу? Фәрештә бу. Юк, җәмәгать. Иблис тә түбәтәй белән сакалын киеп куярга мөмкин. Әле бер җомгада иншаллаһ сөйләп китербез әле аны махсус. Хәдистә дә бар, пәйгамбәр галәйһиссәләтү вәссәлам сөйләгән, ак шайтан дип атала торган. Анысы икенче вәгазьдә булыр. Ләкин нәрсә әйтәсем килә? Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля тиккә генә әйтми, чөнки без җәһүл, без хаталанучан һәм безнең хата нәрсәгә нигезләнә? Без кешене тышкы кыяфәтенә карыйбыз дагын, менә аның сүзе дөрес дибез. Менә аның сүзе дөрес дибез. Бер вакыт Гомәр разияллаһу ганһу янына бер егет килә Мәдинәдә һәм әйтә, "Эй Гомәр ди, менә бу җегеткә ди, үземнең кызымны кияүгә бирсәм буламы ди?" Гомәр әйтә, "Син бу җегетне беләсеңме соң? Тикшердеңме? Нинди бу алай бу ди?" Бу бу абзый әйтә, "Мин бу җегет белән ди, көн саен биш вакыт намазга йөрим ди." Пәйгамбәр Гомәр разияллаһу анһу әйтә, бу ди бер нәрсәне дә әйтми ди. Син аның белән биш вакыт намазга йөрү бер нәрсәне әйтми. Сиңа бернинди информация бирми. Теге җегет аптырый ничек инде ди. Кешене ди сыны ике әйбер ди Гомәр әйтә. Аңа ди әҗәткә биреп кара бурычка ди. Белерсең ди нинди кеше икәнен ди. Или аның белән сәфәргә чыгып кара, күрерсең ди. Проблем мәшәкатькә эләккәч. Сызып качачакмы ул синнән, яисә инде сиңа ярдәм итер микән, ди. Бергәләшеп анда басып намаз укуың гына сиңа бер нәрсәне дә ачып җибәрми. Шуңа тагын, җәмәгать, исегездә калдырыгыз, кешенең намазын укуын күреп кенә, без беркайчан тагын анда табырга тиеш түгелбез ниндидер бер зур, синең юлга алып баручы, алга сөрүче бер галимне. Галимне күрергә кирәк, җәмәгать. Аның гыйлеменнән, аның гамәленнән, гамәленнән җәмәгать, бик мөһим. Чөнки бүгенге көндә күп сөйләүчеләр, мәчетләр тулы. Ләкин эшләүчеләр бер, ике, өч кеше. Җәмәгать бүген менә мәчеттә утырган күп кеше әйтә, менә дөньяны үзгәртергә кирәк, исламны үстерергә кирәк. Ну, җәмәгать, менә кая соң ислам үстерүе? Менә без мәчеттә игълан ясыйбыз, әйдә, мисал өчен, э, уборка ясыйбыз, җыештырабыз дип, биш кеше килә. Дөньяны үзгәртергә бөтенесе тели. Юк, җәмәгать, алай булмый. Без эзләргә тиешбез үзебезгә алга алып баручы Кешене гыйлеменә һәм гамәленә карап, сүзенә түгел. Сүзенә карап берәр кеше артыннан барсаң, җәмәгать, чуалырга бик җиңел. Шуңа тагын исегездә калдырыгыз, җәмәгать, без үзебезнең акылыбызны җәһүл дәрәҗәсенә төшерергә тиеш түгел. Әгәр без гыйлем алабыз икән, алырга тиешбез. Бөтен җәмәгать инде мәзхәбебезгә, бөтен инде әлхәмдүлилләһ дини нормаларына, традицион ислам нормаларына туры килә тергән галимнәрдән. Фетнәче, ялганчы, каядыр интернеттан укыган, каядыр ватсаптан брат там мне сообщение отправил дип, ул кешедән түгел, ә гыйлем иясеннән. Кайберләре әйтәләр, а какая разница, гыйлем теге кеше биргән, бу кеше биргән. Большая разница, җәмәгать. Бүгенге көндә бутап йөрүче кешеләрнең күбесе мәдрәсәнең беренче, икенче, өченче курсыннан куылган кешеләр. Не сложившаяся судьба. Не получилось, не фартануло у парня, шулай бит? Шуңа тагын инде ул мулла була алмагач, галим була алмагач, аптырап үзе каршында яшь егетләрне җыеп, үзен галим иттереп хис итергә фәтвәләр бирә башлый. Ә алай эшләү дөрес түгел. Чөнки җәмәгать дин буенча нормасы бар. Нинди норма ул? Ул мәдрәсәне бетергән, ул экзамен биргән кешедән алырга кирәк. Кайберләр аптырыйлар. Ничек инде экзамен, ничек инде дин? Ниндидер экзамен? Нәрсә сөйлисең, хәзрәт? Җәмәгать, бик җиңел дәлиллим. Мөхәммәд пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм һәрбер Рамазан аенда Җәбраил фәрештә белән Коръән кабул торган булган. Коръән хатим дигән әйбер менә без бит укыйбыз Рамазан аенда, шуннан килеп чыга. Һәм инде кайчан пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм онытмас өчен һәрбер аятны аяткә җиткезеп, Җәбраил фәрештәгә сдавать иткәндә Җәбраил фәрештә әйтә торган булган: "Саддакта". Син сдавать иттең. Все, җавабыңны дөрес бирдең дип. Һәм һәрбер Рамазан аенда пәйгамбәр мөгаллим һәм шәкерт системасы белән үзенең дәресен бирә торган булган. Шушы дәрескә карап Мөхәммәд пәйгамбәребез үзенең сәхабәләренә өйрәткән. Сәхабәләре соңыннан Мөхәммәд пәйгамбәргә экзамен биргәннәр. Пәйгамбәр вафат булгач, аның сәхабәләре үзләренең шәкертләре тәбигыйннарга өйрәткәннәр. Тәбигыйннар сдавать иткәннәр үзләренең дәресләрен сәхабәләргә. Һәм менә бу цепочка, менә бу чылбыр бара, бара, бара бүгенге көндә безнең мәдрәсәләребезгә килеп җиткән. Безнең укытучылар башка укытучыларга биргәннәр, башка укытучылар биргәннәр, аларның укытучына һәм менә бу чылбыр, цепочка пәйгамбәргә бара. Ә WhatsApp-та укыган, YouTube-та дәрес алган кардәш кем каршында экзамен бирде? YouTube-та комментарий языпмы? Или WhatsApp-та лайк җибәрепме? Юк, җәмәгать. Син үзеңнең хәзрәтең каршында экзаменыңны биреп кара. Алган гыйлемең өчен игътибарыңны тапшыр. 100 балл булмаса да 85-90-ын биреп кара. Шуннан соң гына син башка кешегә гыйлем бирә аласың. Ә бер җирдән икенче җиргә җәмәгать фәтва ыргытып, WhatsApp-тан, телефоннан фетнә генә чыгарып бетерәбез. Фетнә генә чыгарып бетерәбез. Һәм менә шушы хариҗиләр турында мин сезгә инде җомга вәгазен тәмамлап әйтеп китәсем килә. Ул хариҗиләр шулкадәр саташкан, акылдан язган кешеләр була. Хәтта ки алар сәхабәләрне үтерә башлыйлар. Сәхабәләр Мөхәммәд пәйгамбәребезнең дуслары, аның иярченнәре, аның белән бергә йөргән кешеләр, сподвижниклар урысча әйтмешли. Шуларны үтерә башлыйлар, сәхабәләрне, хариҗиләр. Кайсылары кемнәндер ишетеп кенә өйрәнгәннәр гыйлемне. Галимнән алган түгел, каяндыр ишетеп алган. Беләсезме нәрсәгә килеп җитә? Бер мәртәбә бу җәмәгать шулай ук э, сахих риваять э, ике ни хариҗи сектантлар баралар бер сәхабәнең йортына. Сәхабәнең йортына килеп керәләр. Теге утыра, хатыны корсаклы һәм бер баласы була. Киләләр дә әйтәләр. Без ди Галигә каршы чыктык ди. Бу инде беренче фетнә, кем тарихны өйрәнгән булса. Без Галигә каршы чыктык. Син безнең белән буласыңмы ди? Яисә безгә каршы буласыңмы ди? Шул вакытта бу сәхабә әйтә, мин ди фетнәдән ерак булам. Мин сезнең яклы да түгел, мин бу яклы да түгел ди. Теге ике хариҗи аптырап каралар. Теге урамда бар бит инде понятие, ты либо за нас, либо не за нас. Бу әйтә ничек инде? Син безнең белән дә түгел, алар белән дә түгел. Монда третьего пути нету ди. Либо алар белән, либо безнең белән. Һәм бу сәхабә пәйгамбәребезнең сәхабәсе әйтә, мин ди берегез белән дә булмыйм ди. Шул вакытта бу ике хариҗи кылыч алалар да чәнчиләр моны. Корсагына сәхабәнең казыйлар пычак. Теге ишелеп төшә. Хатыны йөгереп килә тавышка. Хатынына пычак казыйлар, син ди кәфернең хатыны дип. Все, печать суктылар, кәфер. Уйлап та тормадылар, суд та булмады, казыйны да чакырмадылар, галим разбирать та итмәде. Все, просто кәфер. Казадылар хатыны да, хатыны ишелеп төште. Теге бала җөгереп килә, баланы да казыйлар, кәфернең малае дип. Һәм бу ике хариҗи эшләрен эшләделәр, молодцы. Чыгып барганда Күрәләр, юлда финик ята. Финикны беләсез бит барыгыз да. Шушы финикны ала дагын берсе, өф-өф дип өреп, чистартып ашый башлый. Икенчесе кулына суга тегене былай иттереп, ашама әстәгъфирулла ди. Теге әйтә, ничек инде ашама ди. Син әллә пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәламның хадисен оныттыңмы, ди. Теге әйтә, нинди хадис, ди. Пәйгамбәр әйтте, ди, әгәр син, ди, юлда берәр әйбер таптың икән, игълан бир. Игълан биргәч, көтеп тор. Җавабы булмаса, өч көннән ашарга ярый. Сахих хадис. Шулай бит, барыгыз да беләсез. Тегендә өч труп ята. Болар пәйгамбәребезнең сөннәте турында сөйлиләр. Шулай бит? Финик турында. Һәм бу сәхабә исән кала. Бу корсагын кискән бит, хатыны баласы үлде. Һәм бу ятып, канга батып сорый тегеннән. Егетләр, сез саташтыгыз мәллә ди. Сез пәйгамбәребезнең сәхабәләрен үтерәсез. Э, һәм финик бүлү турында үзегезнең сөннәткә китерергә телисезме ди. Җәмәгать, күз алдына китерегез бу ситуацияне. Менә ул Сирияләрдә сугышлар бара, тегендә монда сугышлар бара. Җәмәгать шул кешеләр бүген мөселманнарны үтерәләр. Шул кешеләр монда килеп җәмәгать күпме золым кылалар. Аларның эшләгән эшләре, аларның тырышкан гамәлләре дин үстерү түгел. Ничек кенә алар үзләре Аллаһ ризалыгы өчен дип әйтмәсеннәр. Хәтта ки Галины үтерергә барган кеше дә ген ният кылып барган, Аллаһ ризалыгы өчен бу көферлекне бетерәм дип әйткән. Җәмәгать, ничек кенә үзегезне үзебезгә алдарга теләмик, без беркайчан дагын золымлык белән Аллаһының ризалыгына ирешә алмыйбыз. Беркайчан да золымлык кылу Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә китерми. Валлаһу ла юхиббуз залимин. Аллаһ золым кылучыларны бер дә яратмый. Аллаһы Тәгалә золым кылучыларга ачулы дигән Коръәндә җәмәгать дистәләгән аятлар бар. Шуңа тагын берәрсе килеп әйтеп сезне ниндидер сектага чакыра башласа, менә бетерәбез, менә юкка чыгарабыз, менә шартлатабыз, менә үтерәбез дип әйтәләр икән, җәмәгать белегез, бу сезнең каршыгызда шайтан тора. Чөнки Аллаһы Тәгаләне яраткан кеше беркайчан тагын золымлык юлына басмыйчак. Золымлык ул шайтан юлы. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безне шушы шайтан юлыннан сакласа иде. Субханаллаһумма бихамдик ва нәшһәду ан ла илаһа илля ант ва нәстәгъфируллаһи ва натубу илейх иннәһу һуәс-сәмигуд дуга.